Исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар, бүген 2025 елның 17 ноябрь дүшәмбе көне Әнкарада 14 сәгать сез турдан-тур эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруларыбызның кабатланган вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда интернет һәм Яршин аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң 1000 еллыкның беренче ширеге программасы белән Төрки дөньяның йолдызлары язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр. Гази сәламәтлек саклау министрлыгы якшәмбе көнне Израиль белән ирешелгән утны туктатуга карамастан төбәктәге гуманитар һәм медицина вазгыятенең һаман да фаҗигале дәрәҗәдә булуын әйтте һәм Израиль вәкаләтләренең килешү кысасындагы төп йөкләмәләрен үтәмәвен белдерде. Министрлык сүзчесе Халил Эль-Дакран Израильнең дару һәм медицина кирәк-яраклары кертүне киртәләвен дәвам итүен, шулай ук чит илләрдә дәвалануга ихтыяҗы булган меңләгән яраланучы фәлестинлинең чыгарылуын тоткарлавын әйтте. Министрлык мәгълүматына караганда 16500 авыру һәм яраланучыга кирәкле документлары әзер булуына карамастан Газидән чыгу рөхсәте бирелмәгән. Эльдакран көчле явым-төшем һәм каты җил аркасында чатырлар йыртылуын, вакытлыча медицина үзәкләренең хезмәт күрсәтә алмавын һәм бу хәлнең сәламәтлек ярдәме эзләгән тыныч халык өчен шартларны тагын да авырлаштыруын җиткерде. Сүзче халыкара җәмәгатьчелекне су баскан лагерьларда яшәүче гаиләләргә ярдәм максатыннан чатырлар, күчмә өйләр һәм төзелеш материаллары кертүгә рөхсәт бирү өчен эшкә керешергә чакырды. Фәлестин сәламәтлек саклау министрлыгы белдергәнчә, Ярданның басып алынган көнбатыш ярында ясалган һөҗүмнәрдә Израиль армиясе бер фәлестин яшь үсмерен үтергән һәм 4 кешене яралаган. Вакыйга Тубас шәһәренең көньягында урнашкан Эль-Фария мөхаҗирләр лагерында була. 15 яшьлек баланы Израиль көчләре атып үтерә. Рәсми хәбәр агентлыгы Вафа җиткергәнчә, лагерда медиклар 2 кешене ядрә кыйпылчыкларыннан дәвалаган. Тик ашыгыч ярдәмнең 3нче яраланган яшь үсмер янына баруы тоткарланган һәм ул соңрак үлгән. Агентлык корбанның исеменең Жадаллах Жихад Жума Жадаллах булуын ачыклаган. Вакыйганың шаһидләре Анадолу агентлыгына белдергәнчә, Израиль көчләре лагерьга басып кергән һәм утлы кораллардан ата башлаган. Бу исә күп кешенең яралануына китергән. Русия Харьковка һөҗүмнәр оештырып, өйләргә һәм аскырмага зыян салган. Төбәктә ут биткән, һөҗүм сүрәннәре салынган. Харьковка бәйле Балаклея шәһәрендәге ракета һөҗүмендә 3 кеше үлгән, 10 кеше яраланган. Яраланучылар арасында яшьләр дә бар. Региональ һәм саклану рәсми затларына күрә, Мәскәү җитәкчелеге шулай ук төне буе 36 Украина дронын юкка чыгаруын белдерде. Русия ишегендә булган төбәк губернаторы дүшәмбе көнне телеграм-каналда төне буе оештырылган һөҗүмнәрнең күп катлы торакларга зыян китерүен һәм шәһәр үзәгендәге дистәләгән транспорт чарасын юк итүен язды. Рәсми затлар уртаклашкан бер фоторәсемдә тәрәзәләре ватылган кирпеч бина, өске катларда ут ялкыннары, тирә-якка чәчелгән җимерекләр белән агач ботаклары урын ала. Балаклея хәрби җитәкчелеге башлыгы Виталий Карабанов телеграм-каналда яраланучылар арасында яшьләрнең дә булуын белдерде. 9 яраланучы хастаханәгә салынган. Мәскәү җитәкчелеге һөҗүм хакында белдерү ясамаган. Ике тарафта Русия башлаткан сугышта тыныч халыкка һөҗүм итмәвен әйтә, ләкин хәзергә кадәр меңнәрчә кешенең гомере өзелде. Бу кешеләрнең күбесе Украина ватандашы. Төбәкнең кайбер урыннары һәм Изюм шәһәре дүшәмбе төнге сәгатьләрдә Русия һөҗүмнәренә дучар калган. Шәһәр рәсми затлары телеграм-каналда һөҗүмнәрдә 14 яшьлек баланың яралануын һәм шәһәрнең төн буе утсыз калуын язды. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Бангладеш мәхкәмәсе вазифадан алынган премьер-министр Шейх Хасинаны гаепле дип тапты. Бангладешта айлар буе дәвам иткән мәхкәмә эшеннән соң студентлар оештырган чараларда күрелгән үлемнәр аркасында Хасина гаепле дип табылды. Илдә мәхкәмә элекке премьер-министр Шейх Хасинаны кешелеккә карата җинаять башкаруда хөкем итте. Дүшәмбе көнне тәмамланган барыш нәтиҗәсендә Хасинаның илдә узган елны студентлар җитәкчелегендә оештырылган баш күтәрүне бастыру өчен үлемнәргә китергән әмирләр бирүен ачып салды.
78 яшьлек Хасина моннан алда Хиндстаннан кайту һәм мәхкәмә утырышларында катнашуына караган мәхкәмә карарларын үтәмәгән иде. Бангладешта 2026 елның февралендә сайлауның узуы планлаштырыла. БМО хисабына күрә узган елның 15 июль 5 август көннәрендә хөкүмәткә каршы оештырылган чараларда именлек көчләре ачкан ут нәтиҗәсендә якынча 1400 кеше үлде һәм меңләгән кеше яраланды. Бу вакыйгалар 1971 елга бәйсезлек сугышыннан бирле күзәтелгән иң кырыс сәяси бәрелеш буларак теркәлде. Япониянең Йомиуру Shimbun газетының 2 илдән хөкүмәт чыганакларына нигезләнүче хәбәренә күрә, Көньяк Корея диңгез флоты Япония диңгез саклану көчләре белән ноябрь ахырларына планлаштырылган уртак эзләү-коткару күнегүләрен билгеле булмаган вакытка кадәр кичектерде. Бу карар Япониянең ай башында Окинавадагы бер базада Көньяк Корея хәрби очкычларының ягулык тутыруы өчен рөхсәт бирү планын гамәлдән чыгаруыннан соң кабул ителде. Газет язганча, Япония әлеге очкычларның соңгы вакытта бәхәсле утраулар яныннан очуын ачыклагач шундый адым ясады. Әлеге күнегүләр 1999 белән 2017 еллар арасында 10 тапкыр уздырылган иде. Алар 2018 елның декабрендә Япониянең патруль очкычлары белән бәйле каршылыклар аркасында туктатылды. Бәхәсле утраулар Япониядә Такешима, Көньяк Кореяда Докто дип атала. Алар Көньяк Корея контролендә булса да, Япония аларны үзләренеке дип саный. Бу ерак утраулар Япон диңгезендә. Конго Демократик Җөмһүриятенең көнчыгышында урнашкан ярым индустриаль бакыр шахтасында шимбә көнне күпер җимерелүе нәтиҗәсендә рәсми чыганакларга күрә якынча 30 кеше үлде. Бу быел илдәге кул көче белән эшләүче шахталарда булган һәм иң күп кешенең гомерен үзгән һәлакәтләрдән берсе. Конгоның мондый шахталарын тәртипкә салу оешмасы Саемапе Ройтерска булай дип җиткерде. Луалаба вилаятендә Каландо шахтасындагы җимерелү нәтиҗәсендә 49 кеше үлде һәм тагын 20 кеше җитди яраланды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Мен еллыкның беренче ширеге. Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң башланган салкын сугыштың ике мөһим оешмасы НАТО һәм Варшава пакты 1989 елда Берлин диварының җимерелүе белән яңа барышка керде. Варшава пактын тәшкил итүче илләрдәге Советлар Берлеге яклы җитәкчелекләренең бер-бер артлы җимерелүе һәм инде Советлар Берлегенең дә таркалуы дөнья өчен яңа тарихының башлангычы булды. Салкын сугыштан җиңү белән чыккан Атлантик иттифакының беренче максаты исә узак еллар буе тимер пәрдәнең артында калган Көнчыгыш Европа һәм Балкан илләрен тизрәк НАТО һәм Европа Берлегенең хәрби һәм икътисади берлегенә кертү булды. Моның өчен иң зур адым Чехия Җөмһүрияте башкаласы Прагада 2002 елның 21 ноябрь көнне җыелган югары дәрәҗәле очрашуда ясалды. Тәүге тапкыр элекке Варшава пакты иренең башкаласындагы саммитта җыелган НАТО лидерлары Польша, Маҗарстан, Венгрия һәм Чехияны үз эченә алган 1999 елдагы киңәю дулкыныннан бер адымга алга китеп, элекке Совет Җөмһүриятләре белән Варшава пакты әгъзасы тагын 6 илне НАТО иттифакына чакырды. Югары дәрәҗәле очрашуда Литва, Эстония, Болгария, Румыния, Словакия һәм Словениянең НАТОга керүен раслаучы лидерлар башка Балкан илләренә дә иттифакның ишеген ачып җибәрде. 2009 елдан соң Албания, Хорватия, Каратау, Монтенегро,
Төньяк Македония иттифакының яңа әгъзалары булса, Украина-Русия сугышы башланганнан соң бу юлы Финляндия һәм Швеция да НАТОга кушылды. Салкын сугыштан соң элекке Варшава пакты илләрендә күренгән көчле урам җыеннары бик кыска вакытта элекке Совет җумһуриятләрендә дә тәэсирен күрсәтте. Фәкать бу юлы вакыйгалар Көнбатыш матбугат органнары биргән төсле исемнәр белән телгә алынды. Булардан берсе дә Гөрҗистанда, Грузиядә булган Роза инкыйлабы иде. Протестчылар Советлар Берлегенең элекке тышкы эшләр министры Эдуард Шварднадзеның 1992 елдан бирле башкарган ил башы вазифасыннан китүен теләде. Икътисади яктан авыр вакытлар кичергән. Үз идарәле төбәкләренең сепаратист тарафлары белән көрәшкән Грузия җитәкчелегенә каршы оппозиция тарафдарлары 2003 елда үткәрелгән сайлау фальсификацияләнгән дип урамнарга чыктылар. 2003 елның 22 ноябрь көнне иң югары ноктасына барып җиткән ризасызлык чараларында якынча 100 мең протестчы Эдуард Шварднадзе ачылыш чыгышын ясаячак парламент бинасының алдында җыелды һәм дәүләт башлыгының вазифасыннан китүен теләде. Иминлек көчләренең протестчыларга каршы чара күрүдән баш тартуыннан соң Шварднадзе вазифасыннан китәргә мәҗбүр булды. Яңа 1000 еллык башында элекке Совет Җумһурияте Украинада төсле инкыйлабка шаһит булды. Икътисади яктан авыр көннәр кичергән һәм Владимир Путин җитәкчелегендәге Русия белән якын мөнәсәбәтләрдә булган илбашы Виктор Януковичның сайлауны фальсификацияләвен алга сөрүче оппозиция тарафдарлары 2004 елның 21 ноябрь көнне зур шәһәрләрдә урамнарга чыкты. Иңелек башкала Киевтагы бәйсезлек мәйданында һәм Украина парламенты алдында. Оппозиция лидеры Виктор Ющенконың сайлау төсе булган кызгылт сары төсле байраклар белән җыелган протестчылар парламентны сайлауны кабат үткәрү карарын кабул итәргә мәҗбүр итте. 26 декабрьдә тагын бер кат үткәрелгән сайлау нәтиҗәсендә Януковичны кечкенә бер айырма белән җиңгән Виктор Ющенко Украинаның яңа дәүләт башлыгы булды. Көнбатыш һәм Көнчыгыш Германияның 1990 елда берләшүеннән 15 елдан соң 2005 елның 22 ноябрь көнне Алман парламентында үткәрелгән тавышка куюда илнең беренче хатын-кыз канцлеры Ангела Меркель булды. Бер вакытта Германияның иң яшь һәм чыгышы белән Көнчыгыш Германияле тәүге канцлер булган Ангела Меркель вазифасында калган 2021 елга кадәр Авропа кыйткасындагы иң көчле лидер буларак кабул ителде. Авропа Берлегенең киңәюен җитәкләгән чакта 2008 елдагы икътисад кризисыннан чыгу өчен авторитар идарәне керткән Меркель партия лидерлыгыннан аерылганнан соң 16 ел буе башкарган канцлер вазифасыннан да үз теләге белән китте. Олимпиада һәм дөнья чемпионы, авыр атлет штангачы Наим Сулейман оглы 2017 елның 18 ноябрь көнне 50 яшендә вафат булды. 1988 елдагы Сеул Олимпиада уеннарында 9 дөнья һәм 6 Олимпиада рекордын куйган һәм ул вакыттан бирле кесе Геркулес буларак танылган Наим Сулейман оглы. Аннан соң да катнашкан бик күп халыкара ярышмада мөһим уңышлар яулады һәм исемен спортның легендалары арасына кертте. Сулейман оглының 1967 елда Болгариядә башланган
һәм Тодор Живков чорында Болгария төркләренә ясалган басым аркасында Төркиягә качып китүен һәм авыр атлетикадагы уңышларын аңлатучы тормыш хикәясе нигезендә 2019 елда Кесе Геркулес Наим Сөләйман улы фильмы төшерелде. Меңьеллыкның беренче ширеге. Төркия Авазы радиосы һәр вакыттагыча яныгызда. Төрки дөньяның йолдызлары. Төрки дөньяның йылдызлары тапшыру тезмәбезнең бу бөлемендә танылган төрек суфи Мәхмәт Ниязи Мисри турында сүз алып барабыз. Аны халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуач Ипәк әзерләде. Бөек суфи Ниязи Мисриның тормышы Хорасаннан Төркстанга кадәр сузылган рухи мирасның Анадолуда яңадан җанлануының үрнәге булып тора. Ниязи Мисри 1618 елда Малатияның Суганлы авылында дөньяга килә. Туган җиренең гырыф-гадәтләре һәм төрек үзенчәлеге сабый чактан ук сеңә аңа. Шын исеме Мәхмәт булган Ниязи гыйлем алу өчен Мисырга кадәр барып җитә һәм Каһирәдә укый. Шуңа күрә соңрак Мисри псевдонимын кулланып Ниязи Мисри буларак таныла. Ул Умми Синан белән очраша. Бу зат Хорасан изгеләренең илһамын Анадолу буйлап тараткан суфи лидер була. Ниязи бу бөек суфиның шәкерте була һәм аннан 9 ел белем ала. Ниязи Мисри соңрак хәлвәтилек мәктәбенең Мисрия бүлегенә нигез сала. Төрек суфилыгында даими мәктәп булдыра. Аның суфичылык аңлаешының үзәгендә илаһи мәхәббәт, бердәмлек һәм әһле бәйткә мәхәббәт ята. Ул пәйгамбәрнең гаиләсенә тирән мәхәббәт белән карый. Үзенең вәгазьләрендә һәм әсәрләрендә еш кына Гали, Хәсән һәм Хөсәйнне мактый. Аларның юлын исламның асылы дип санавын ассызыклый. Аның фикеренчә, әһле бәйтне яратмыйча торып, Аллаһка ирешеп булмый. Ул чорда кайбер каты фикерле даирәләр бу кадәр көчле әһле бәйт мәхәббәтен кабул итә алмасалар да, Ниязи хакыйкать һәм тәкъвадан читләшми. Аның ихлас иманы һәм мәхәббәте гасырлар дәвамында төрек милләте арасында бердәмлек һәм туганлыкны ныгыткан элемент буларак яшәвен дәвам итә. Ниязи Мисри җәмгыять проблемаларына тирән борчылган, гаделсезлекләргә каршы чыккан шәхес була. 17 гасырда барлыкка килгән фанат карашлар суфи традициясын авыр хәлгә куя. Сарай тирәсендәге кайбер вәгазьчеләр зикр, сема һәм девран кебек суфи гамәлләрне тыялар. Нәкъ менә шул чорда Ниязи Мисри хакыйкать һәм традицияларның яклаучысына әверелә. Ул Бурса улы мәчете янындагы хәнәкәсендә халыкка зикр мәҗлесләре үткәрә, ирфанны җәмгыятьнең барлык катламнары белән уртаклаша. Үзенең вәгазь минбәреннән хакыйкать юлында зикрне туктата алмыйсыз дип шул чорның каты вәгазьчеләренә каршы чыга. Ул бу кыюлыгы белән тиз арада халыкның мәхәббәтен яулый, мәчетләр, хәнәкәләрдә аны мактап, яратып телгә алалар. Халык аны бер үк вакытта галим дә, халык каһарманы да итеп күрә. Ниязи Мисриның тормышы газаплар һәм сөрген белән сыналган сәяхәт. Ул 2 тапкыр сөргенгә җибәрелә. Башта Родос утравына, соңыннан Лемнос утравына. Аның вәгазьлегендә әйтелгән кайбер сүзләр һәм каты тәнкыйтьләр ул чорның кайбер дини лидерларын тынычсыз итә. Ләкин Ниязи Мисри дөресен әйтергә курыкмый. Ул үзе ышанганны әйтер өчен сөрген чылбырларына да риза була. Лемностагы дәрвишләр һәм аны хөрмәт итүчеләр аңа карата интектереп җәфалауларны Кәрбәләдәге әһле бәйткә башкарылган зулымга тиңлиләр, чөнки ул да хакыйкать өчен җәберләнгән кеше була.
Ниһаять, 1692 елда ул гафу ителә һәм Бурсага кайта. Өлкән яшьтә булуына карамастан, һаман да кыю булып кала. 1693 елда төрек армиясе Австрия белән сугышка әзерләнгәндә, Ниязый Мисри 75 яшендә булуына карамастан кулына кылыч алырга ниятли. Ул якынча 200ләп мөриде белән бергә сугыш кырына барырга, ватанын һәм исламны якларга тели. Бу хәбәрне ишеткән патша аңа Бурсада калуны һәм дыгалар белән ярдәм итүне сораган фәрман җибәрә. Ләкин Ниязый, мин дыга белән түгел, сугыш кырында хезмәт итәргә телим дип, хөкүмәт тәкъдимен әдәпле рәвештә кире кага. Бу тотыш аның газый дәрвиш рухын бик ачык күрсәтә. Дәрвиш тә кирәк булганда сугышчы да була алу сәләте. Кызганыч, аның бу катгыйлыгы хакимияттәге кайберәүләрне тагын борчуга сала һәм аны кабат Лемнос утравына сөргөнгә җибәрәләр. Гомеренең соңгы айларын шул сөргөн утравында үткәргән Ниязый Мисри 1694 елда вафат була. Ниязый Мисри төрки дөньяның уртак рухи мирасының бер өлеше. Ул бәйле булган суфи традициясе Хорасан изгеләреннән Әхмәт Ясәвигә кадәр һәм Ясәвидән Анадолу изгеләренә кадәр сузылган киң географияның мәдәни хазинәсе. Бүгенге көндә Төркиядән Төркстанга, Казак далаларыннан Азәрбайҗанга кадәр сузылган географиядә суфичылыкның теле һаман бер үк төрле сөюне чагылдыра. Аның эчендә Ниязый Мисриның да тавышы бар. Ул өйрәткән мәхәббәт һәм бердәмлек рухы шул кадәр универсаль ки, ул Анадолуда гына түгел, бөтен төрки ислам җирләрендә яңгырый. Ниязый Мисриның тормышы һәм мирасы безгә шуны өйрәтә. Хакыйкать юлыннан барган кеше үз милләтенә юл күрсәтә. Ул төрки ислам мәдәниятын тукландырган чишмә була. Ниязый Мисри милли һәм рухи кыйммәтләрне саклап, үткәннән илһам алып киләчәкне төзергә мөмкин икәнне күрсәтә. Аның газаплар белән тулган тормышы авырлыкларга бирешмичә нык торган иман символы. Хакыйкатькә тугрылык, халыкка хезмәт, Аллаһка буйсыну. Бу өч сыйфатка ия кеше Ниязый Мисри юлыннан баручы кеше ул. Мөхтәрәм тыңлаучылар, төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында халыкара мөнәсәбәтләр белгече Җәмил Дуаш Ипәкнең танылган төрек суфи Мәхмәт Ниязый Мисри турында язмасын тәкъдим иттек. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Ярты сәгатьлек тапшырулар безнең кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 яртыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3 һәм Түрксат 4 яршиннәре белән 3 тапкыр w.trt.dinla.com интернет сәхифәсе аша Вот Вест радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән сау булышабыз. Эфирда киләсе очрашуга кадәр.